Selam Maşa. Selam kızlar, ne hal? Yarısı. Qaraylı. Biz yol kuni Katya bilan konsertga boramiz. Nindi konsert? Onda narsa bo'lajak? Ул консерваторияның укучылар өчен әзерләгән махсус концерты. Анда төрле жанрлар булачак. Җырда, биюдә, инструменталь музыкада, пианинода, гитарада уйныйлар. Klasikada bo'lacak. Opera orkestr. Ә син күрдеңме Алсу? Оркестр быел бик кызык номер ясаган. Анда рэп укыйлар. А музыкасын оркестр уйный. А кушымтасын опера җырчысы җырлый. Уху, кызык. Әйе, әйбәт эксперимент, ләкин барып чыкмаска да мөмкин. Бик төрле жанрлар бит. Икенче яктан рэпта еш кушымтаны берәр нечкә кыз тавышы белән җырлыйлар. Бәлки опера тавышы белән кызыграк килеп чыгар. Белмим инде. Программада әле популяр фильм саундтрекларын уйныйлар. Оркестр белән. Шулаймы? Интерстеллардан уйнамалармы? Анда орган белән уйнала торган саундтрек. Интерстеллар минем иң яраткан фильм. Без нәрсәдән башлаган идек әле? Маша, сине чакырайдык бит. Барасыңмы? Нәрсә әйтим инде кызлар? Мин рэп, шмэп, популяр музыканы бик яратмыйм инде. Әмма классиканы әлбәттә яратам. Әгәр дә шул кадәр кыстысыз икән, барам. Һичшиксез барам. Әйбәт, шимбә көнне сәгать 6-да башлана. Ярар? Әйдәгез. Маша, шәхси сорау бирсәм буламы? Бир. Ничек рэпны яратмыйсың? Белмим, уйным өчен ниндидер сәер. Сүзләре артык күптер. Кызык, бик кызык.